Свердлов өлкәсе Түбән Сирга районы Үрмәкәй авылы укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча өлкә һәм төбәкара олимпиадаларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Шулай ук шигырь укучылар конкурсларында да җиңүләр яулыйлар. Дөресен әйткәндә, үрмәкәйлеләр туган телне укыту проблемасыннан котылып кала алмадылар. Татар теле дәресләре мәктәпләрдә 1нче сыйныфтан алып 9нчыга кадәр атнасына нибары 2 генә сәгать укытыла. Үрмәкәйлеләрнең уңыш сире нәрсәдә соң? Үрмәкәй авылы архив документларында 1нче тапкыр 1765 елда искә алына. Бүген ул Свердлов өлкәсенең Түбән Сирга муниципаль районына керә. Бу район составында шулай ук татарлар күпләп яшәүче Уфа шигыре, Әрәкәй, Акбаш, Аккүл, Шәкүр авыллары да бар. Бүген Үрмәкәйдә 404 хуҗалык, 16 урам, барлыгы 800гә якын кеше яши. 30 ел элек авыл мәктәбенә 200гә якын бала йөргән булса, хәзер инде 65 укучы гына белем ала. Я пришла работать в эту школу в 1994 году. И мне дали 5 класс, где было 22 ученика. И вот с тех пор, год от года, учащихся становится все меньше и меньше. Но вот на сегодняшний день количество учащихся стало стабильным. Это в районе 60-65. Үрмәкәй авылы мәктәбендә сәләтле балалар белем ала. Шуларның берсе 6нчы сыйныф укучысы Карина Мөхәммәтҗанова. 2020 елның гыйнвар аенда ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган вакытсыз 2019 елда "Без барыбыз да бала чактан" дип исемләнгән Бөтен Россия иншалар конкурсларында бүләкле урыннарга лаек була. Инде талантлы яшьләргә ярдәм итү Золотое сечение үзәгендә белемен арттырырга да өлгергән Карина. Мен булыша әнием. Аның исеме Эльза. У шушы мәктәптә балаларны укыта. Мия инша язарга булыша Эльвира апа. Үрмәкәйдә ана телен саклауга зур игътибар бирәләр. Татар теле атнага 2 сәгать 1нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр укытыла. Без дәресләрдә Каюм Насрыйны, Муса Җәлилне һәм Габдулла Тукайны укыйбыз. Туган тел, иматур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Укытучылар әйтүенчә, мәктәптә яңа татар теле дәреслекләре җитми. Төбәкләрдә укыту рус мәктәпләре өчен булган татар теле дәреслекләре буенча оештырылган. Олимпиадалар татар телле мәктәпләр программасы буенча үткәрелә. Олимпиадага барыр алдыннан үзебезнең укыган дәреслекләр белегенә түгел, икенче китаплардан да белем бирергә тырышабыз балаларга. Олимпиадага барып, урыннар алып кайтсын дип теләп калабыз бик. Татар телен сабыйлар балалар бакчасында өйрәнә башлыйлар һәм мәктәптә дәвам итәләр. Сыйныфтан тыш чаралар да туган телдә үткәрелә. Мәктәп укучылары халкын мирасы дип исемләнгән өлкә конкурсында, балалар сабантуйларында һәм җәлил укуларында актив катнаша. Классик белем һәм ата-бабаларыбыздан калган сәнгать, тарих бер рәттән өйрәнелергә тиеш. Бу укучыларның киләчәге өчен бик мөһим ди Үрмәкәй мәктәбе укытучылары. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе.